Мул көз айының яңгырлы иртәсен яктыртып, 75 ел элек Иске Колатка районы Яңа Зимница авылында якты дөньяга безнең якын кешебез Хадиша Усман кызы Гафурова туган булган. Бүген матур юбилее уңаеннан без якыннары, улы Фәргать тормыш иптәше Рәкибә, оныгы Рамис тормыш иптәше Альмира, оныкчалары Айша, Ясмина һәм Амаль, оныгы Асия тормыш иптәше Данияр, оныкчалары Алия һәм Саида, оныклары Ильяс һәм Мәрьям, кызы Фәридә тормыш иптәше Ринат, оныгы Динара тормыш иптәше Илмас, оныкчалары Амира һәм Алия, оныгы Айдар, улы Илнур килене Гөлнара, оныклары Рәмзия һәм Раилә, сеңелләре Рауза, Рәшидә, Рәхинә, энесе Рушан гаиләләре белән һәм барча туганнары, кода-кодагылары котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Газиз кешебезнең узган гомер еллары җырларда җырлана торган моңлы да, матур да бер үк. Күп балалы гаиләдә өлкән бала булып туып, ул бик иртә әтисен югалту хисен татый. Үги әти белән үсү дә аның язмышына язылган булган. Гади авыл кызы буларак, аның бар гомере дә халык белән авыр хезмәттә узды. Әтиебез Рафик Салих улы белән гаилә корып, алар татулыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы, 2017 елда әтиебез 3 ел авырап ятканнан соң вафат булды. Әниебез бу югалтуны авыр кичерсә дә, сагыштан саргаймаска, без бала оныклары аңа ярдәм иттек. Айрыша төпчек уллары Илнур, килене Гөлнара һәм оныклары аның бүген матур картлыгын бизәп торалар. Яраткан әниебез, сизәсеңме, күпме гомереңнең еллары узган. Хәтерлисеңдер безнең яңа туган мизгелләрне, беренче адымнар ясап, беренче сүзләр җыештырганны, барысын да син хәтерлисең. Без үзебез дә олыгайдык инде хәзер. Хәтта гаиләләр корып, үзебезнең оныкларны да карыйбыз. Тик синең өчен вакыт һаман туктаган сыман. Син әйтерсең һаман нидер көтәсең. Рәхмәт җанакаебыз барысы өчен. Сүзләребез дә эзләп табырга бик авыр. Рөхсәт ит сине котларга юбилеең белән. Яшә әле сөеклебез. Син исән булсаң, без мең бәхетле булырбыз. Әниебез, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк майым, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса, синең өчен җаныбызны бирербез. Синдә әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын, безнең белән гел бергә, яши-екши бәрәкәттә терәк булып гомергә. Бүген безнең яраткан апабыз, якын туганыбыз үзенең юбилеен билгеләп үтә. Безнең кадерлебез шикелле туганнар юктыр. Ул кеше хәтере саклаучы, бар эшен уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә, ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да, төнме, көнме кирәк булса, ярдәмгә чаба. Апабыз заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Ул бу тормышта бик матур ана да була алды, сөекле әбекәй дә, хөрмәт ителгән кардәш тә өстәвенә. Карагыз әле нинди матур балалар тәрбияләде ул. 3 баласы да аны хөрмәтләп, яратып, сүзеннән чыкмыйча яшиләр. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән балалар бәхете генә түгел, оныкчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Шөкер Алла, без үскәндә дә гел бергә булдык. Хәзер дә бер тамырдан торган олы агачтай бердәм яшибез. Я Раббым, ошбу кардәшлек җепләрен өзмә. Бер көнлек дөньяда бер-беребезгә ыллы терәк һәм ышаныч булырга насыйплар кыл. Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бик яшь диярләр. 75-кә ошамаган, 40 яшьтән олырак, пешеп җиткән матур яше дисәк булыр тулырак. Йөзең чибәр, холкың күркәм, барысы да соклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Хадиша Усмановна, гаиләгез юллаган бар теләкләр дә чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ürettik bizini yaşarga, turmuş kaderini bilip,
Kilgen ağırlıklarını da Ütkere bildin külüp Şeştedigin nasipa sende Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin adın rahmet Şeştedigin nasipa sende Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin adın rahmet Yaşadın gel bizinin işin Uylarını da gel bağla Senin kebek merhametli Olsa iyiydi her ana Şeştenige nasipa sende Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin adın rahmet Enkeler kızını İskender'e otururuz. Belki kaçkaç çaldıratırsınız. 3 tirajı verseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede yaşasan idi şulay Uzun hünür bir sedidi Gülgesin ah Huday Şeştenigi nasipa sende Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin adın rahmet Şeştenigi nasipa sende Yuğala bütün hasret Barısı işin Enikeysin adın rahmet Barısı işin Enikeysin adın rahmet